hazır. Alaysa eyde. Jırlayın abi. İsen misiniz hürmetli tamaşaçılar? Яңа ғасыр телеканалы эфирында Жырлыйын әлі тапшыруы. Assalamualaikum жырға мыңға ғашық татар халқы. Біз Дина һәм Илнур Закировлар сөзні сәлемләргә шиксіз шатбыз. Hürmetli dostlar, Tatar tili sağında turuşu sənqat uşaqları bilən yakından tanıştırını devam etəbiz. Bugün bizdə qonaqda 90 yıldan artıq tarixi bulğan, Məxəbət binada ornaşqan, həm binası bilənlə tügül, uzara dostana, münasibətdə yaşab, icad etib, yaşavşı kollektiv Tatar Dövlət Əkiyyət Qurşaq Teatra. Həm birinci oyuncu Leysen Minnəhmətova. İkinci oyunçumuz Niyaz Sadıqov. Üçüncü oyunçumuz Tataristanның xalq artisti Rəmziyə Fayzullina. Tüp oyunğa köşkənçi, sələmlər üçün sözünü Tataristanның at qazanğan artisti Fənzilə Sabirovaға berib ötəsimiz келе. Fənzilə xanım, рәхмәтлегез. Біздің театрыбыз биік тә үзенчәлекле, чөнки ул ике телдә эшли, рус төркеме һәм дә татар төркеме эшли безнең театр астында. Үткән ел театрыбызга 90 яшь тулды. Әйе, 90 яшь. Менә без яңадан көч җыеп, инде 91нче сезоныбызга аяк бастык. Тагын да әйтеп китәргә кирәк, үткән ел әле безнең тарихи вакыйга булды. Чөнки Мәскәүдә үткәрелә торган алтын битлек конкурсында безнең театрыбызның авиатор спектакле 3 номинация буенча иптәшләр алтын битлекне Казанга Курчак театрына алып кайтты. Котлыйбыз. Чын күңелдән котлыйбыз. Әйе, театр бүгенге көндә дә актив эшчәнлектә. Әле без яңа гына Образцов исемендәге Курчак театрында Истоки конкурсында үзебезнең Камал комедиялары әкиятләрен татар телендә шатырдаттырып уйнап кайтты. Менә бит. Рәхмәт. Уңышлар сезгә. Уңышлар. Рәхмәт. Шулай ук без үзебезнең авыл тамашачысында онытып бетермибез. Һәр даим авылларга барып, авыл балаларына үзебезнең спектакльләребезне күрсәтеп торабыз. Ничек әйтим инде, театр эшчәнлектә, актив эшчәнлектә, шуның өчен артистларыбызга көч, куәт, дәрт бирсен илаһым, һәм дә инде әйтеп китәсем килә. Курчаклар бит алар, җылаталар да, шул ук вакытта җырлаталар да җәмәгать. Менә бит, рәхмәт сезгә. Шулай итеп инде сәнгать җитәкчегез Илгиз Зәйниевкә дә сәлам җиткерәсебез килә. Илгиз Зәйниев татар режиссерлары арасында режиссер өчен алтын битлек алучы режиссер булып, тарих битләренә язылып калачак. Шулай бит. Инде 90 еллык юбилейгызга бу шат иткән менә дигән бүләк. Шулаймы? Инде уеныбыз башланганчы музыкантларыбыз белән дә якыннанрак таныштырып үтәсебез килә. Баянда Татарстанның ат казанган артисты Әлфис Галиуллин. Гитара остасы Руслан Сафин. Фортепианода Айгөл Зайнуллина. Бәрмә уен коралларында Татарстанның ат казанган артисты Азат Хамидуллин. Инде танышып үттек, инде уенның шартлары белән дә танышып, якыннанрак танышып китсәк, бик шәп булыр. Шулай бит. Безнең телевизион музыкаль уен 3 төрле бәйгедән тора. Һәр бәйгедә 3 бирем. Биремгә дөрес җавап биргән уенчы бездән 10 балл ала. Димәк, без һәр бәйгедә 30 балл уйнатабыз. Җавапларның әзер икәнлеген инде безнең уенчыларыбыз өстәлләрдә торган музыка уен кораллары ярдәмендә белдерергә тиеш булалар. Уенчылар әйдәгез әле бер рәхәтләндереп бер уйнап карыйк әле музыка уен коралларында. Һәле исәнебезнеке шылтырый. Ниязыбызныкы уйныймы? Нияз. Ага. Рәмзия ханым. Менә бит. Инде кул чавапта киттек уенчыларыбызга. Уенчыларның әзер икәнлеге күзләреннән күренеп тора. Инде безнең алкышлар гына жәлләмичә безгә кул чабучы тамашачыларыбыз да әзер дип уйлыйм. Музыкантларыбыз безнең
Уйнарга ашкынып тора, шулай иттереп без беренче уенның беренче өлешен башлыйбыз. Шулай иттереп беренче өлешебезне башлап җибәрәбез. Беренче өлешебез безнең тыңлайлы дип атала. Бүгенге тапшырыбызның баянчысы Әлфис безгә бер җырдан үзек уйнаячак. Сез шул җырны кайсы җыр икәнлеген белеп алып, төгәл исемен әйтергә тиеш буласыз. Шартлар аңлашылса, biz сүзне Әлфискә бирәбез. Әлфис Рәхимит, сүз сиңа бирелә. Әлфис Рәхимит. Лейсән, Утырмагыз урындыкка суда. Исеме кирәк, безгә төгәл исем кирәк, Лейсән. Гармунчы булсын ярым. Рәмзи апа, Лейсәнгә бирәбезме? Юк, инде Рәмзи апага бирәбез, Рәмзи апа әйтте. Динә, уенның шартлары мондай дөрес җавап биргән уенчыга шулай бит. Шулай иттереп инде Рәмзия ханымга беренче 10 балыбызны тапшырып үтәбез. Бик зур рәхмәт 10 бал өчен. Әлбәттә, ул бурычларыбыз. Минем сезгә тәкъдимем бар. Нинди? Без монда группа белән килдек, име? Коллектив белән. Лейсән беренче җавап бирде, әмма дә исемен әйтә алмады, мин исемен әйттем, име? Әйдәгез бүген балларсыз гына матур иттереп, дусларча, туганнарча җырлап, шушы тапшыруны алып барыйк әле. Динә, инде без коллективның соравына каршы килә алмыйбыз. Әгәр дә Әкият Курчак театры балларсыз гына күңел ачырга уйлый икән, без каршы түгел. Бергәләп җырлыйк, хөрмәтле дуслар. Булсын ярың, бу урында инде без Татарстанның атказанган артисты, халкыбызның сөекле җырчысы Зифа Басыйрованы искә алып китәсебез килә. Зифа Җәмил кызы Басыйрова тумышы белән Мөслим районы Мөслим авылыннан 20 елга якын гомерен Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында артистка булып хезмәт иткән, дистәләгән образлар тудырган шәхес. Шул рәттән ул актив концерт эшчәнлеге дә алып бара. Җырчы Татарстан композиторлары әсәрләреннән һәм халык җырларыннан бай репертуар булдыра. Халык иҗаты әсәрләреннән авыл көйләрен аеруча зур осталык белән башкара. Су буйлап, беренче мәхәббәт, яшь күңел, Агыйдел Катага, гармунчы булсын ярың һәм башкалар. Гармунчы булсын ярың, аның менә башкаруында иң күңелгә кирип калган әсәрләрнең берсе шулай бит. Зифа Басыйрованы онытмыйк, дуслар. Гармунчы булсын ярың җырын искиткеч башкардык, шулай бит. Әйдәгез, хәзер икенче биремгә күчәбез. Әлфис, сүз сиңа. Нияз. Ой, балабылым.
Ай. Cevap dürüst alkışlar. Cemaat. 10 ballık alkışlar aydagız. 10 ballık alkışlar. Молодец. Біргелеп башқарайық. Ай, бұлбылым. Sizmet taң атып келе. Шулай. Ай, бұлбылым, бұл ең популяр легендар татар халық жырларының бірсі, шулай бет. Аның әлі бірінші башқарушысы да белгілі екен. Бұл башқарушы Камил Мотуғи деп есептленген. Хам 1956 жылда Александр Ключарев мөрәҗәгате буенча Нақи Сәмбәт ай бұлбылымға жыр сүзләр язған, һәм инде аның шундый варианты да булган, әмма ләкин безнең көнгә кадәр килгән вариантны Татарстанның халык артисты Ринат Ибрагимов тәкъдим иткән. Һәм без аныңча бүген җырлап чыктык әлеге җырны. Ай бұлбылым яңгырады әле аңа. Бик матур барабыз, бик матур җырлыйбыз, шулай бит. Һәм Әлфисне тыңлыйбыз. Рәмзия ханым. Әйдә барык урманга. Рәшен халык җыры. Бергәләп җырлыйбыз. Әйдә барык урманга. Hey,
Бүтін жәйлер еске түсті, шулай бит, дуслар. Хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналы һәр уенчыга үзе яраткан җырны башкарып, бөтен татар дөньясына танылу мөмкинлеге бирә. Әлеге мөмкинлек инде безнең беренче уенчыбыз Ләйсәне безгә дә килеп иреште. Ләйсән белән якыннанрак танышыр өчен сүзне Фәнзилә ханым сезгә тапшырабыз. Рәхим итегез. Ләйсән диләр, язның жылы яңгырын. Сарман төбәгендә туып үскән. Казан театр училищесын тәмамлаган, шулай ук мәдәният институтында югары белем алып килде ул безнең коллективыбызга. Ләйсәнгә нинди генә эш кушма, нинди генә образ бирмә, ул аны чын йөрәген салып, бик каты тырышлык белә башкара. Әйтеп китим әле, Шүрәле спектакле. Аның анда образының сүзе дә юк, ул пластикана кырылган образ. Ул аны ничек иттереп оста башкара. Нинди кыен пластиканы авызлыклады безнең Ләйсәнебез. Шулай ук ул әле безнең Тыпырдык спектаклендә Зәйнәп ролен уйный. Җырларны шуның хәтлек оста башкара. Әле менә бүген генә Тыпырдык спектаклен уйнап килдек. Ул андагы әниемә җырын шуның хәтле якты иттереп җырлый. Балалар мөкиббән китеп тыңлап торалар. Бигрәкләр дә шигъри җанлы кыз ул безнең Ләйсән. Үзе шигырьләр иҗат итә. Аның Сәйләм дигән тәхәллүсе бар. Беләбез. Күзәтеп барабыз, Әйе, ул үзенең шигырь җыентыгын беренче тәүге җыентыгында нәшер итте. Котлыйбыз Ләйсән. Ләйсән, сиңа уңышлар. Юлларың ак булсын. Һәм инде бөтен татар дөньясы Ләйсәннең матур тавышын ишетәчәк хәзер. Ләйсән Рәхимов җырлы галә сәхнәсе сине көтә. Курка
Лейсән Миннахматова, бик зур рәхмәт сезгә. Реклама максатыннан әлеге җырчының җырлаганын тыңлыйсыгыз килсә, Әкият Курчак театрының спектакльләренә рәхим итегез. Илнур, беләсеңме нәрсә әйтәсем килә? Лейсәнгә хәзер аеруча авыр булды, чөнки ул экзамен бирде. Нишләп дисәң? Нишләп? Мөгаллиме каршында утыра. Әлфис Галиулланың укучысы бит ул, шулай бит Лейсән. Әлфис, биште куябызмы? Әлбәттә куябыз. Лейсән, бик зур рәхмәт. Уңышлар сиңа. Менә шушы матур нотада инде без уеныбызның икенче өлешенә дә күчәбез. Уеныбызның икенче өлешенә дә аяк бастык, хөрмәтле дуслар. Әлеге өлешне без уйлайлы дип атадык. Экранга сезнең өчен аерым бер җырдан сүз тезмәләре җыгачак, һәм сез инде әлеге сүз тезмә кайсы җырдан икәнлеген белеп, безгә дөрес җавапны әйтергә тиеш буласыз. Һәм инде дөрес җавап өчен без әлбәттә инде алкышлыйбыз. Бүләк итәбез сезгә. Бүген шартлар шулайрак. Әзер булсагыз, әйдәгез икенче өлешебезне башлап җибәрик. Игътибар экранга. Сөюең калсын. Рәмзия ханым, Синең өчен, Әлфия Абзаловныкы. беләбез. Җавап дөрес. Җавап дөрес. Дөрес җавап 10 баллык. Һәм инде шушы матур җырыбызны бергәләп җырлап үтик. Синең өчен һәр чак
Әлеге жырның композиторы Гали Гани улы Ильясовка тукталып үтегеле дуслар. Гали Ильясов ТССРның халық, РСФСРның ат казанган артисты, жырчы, композитор. Музыка белгече Мәхмүд Нигъматҗанов аның турында булай дип искә алган. Гали Ильясов жырлары милли традициялар, халыкчанлык белән сугарылган. Шул ук вакытта алар заман эстрадасы ахаңнарына хас якты, матур, яңача яңгыраулары белән дә аерылып тора. Әнкәй, синең куллар, иң якты йолдыз, оныттың бугай, Идел вальсы һәм башкалар. Онытылмас тембр. Гали Ильясов. Тукталып тормыйча, алга таба дәвам итәбез. Игътибар экранга. Мин уңган. Ала карга. Элдермештән элмәндер. Эштә дә шундый җитез мул әйтегез. Рәмзия ханым, сезнең анда энциклопедия бар ахры, җырлар энциклопедиясе юкмы? Ник бит бу спектакльне уйныйбыз без? Шулай. Менә хикмәт нәрсәдә икән? Ала карга җырлар, шулай бит. Элдермештән элмәндер спектакле бергәләп җырлык дуслар, дөрес әйтәсез. Алмас Мунасыпов кие, Туфан Миңнуллин сүзләре. Ала карга. Allah karga digen ey asılı kız Dimen taşlarına dik kumdan Dik tıklanını da ay veremedik Yoktu dünyalarına dik kudu Dik tıklanını da ay veremedik Yoktu dünyalarına dik kudu Allah karga digen ey asılı kız Bundan ciğerin kaysı imende Senin başın sende min imende Başlayıma esren ilgeline Sin başın sende min imende Başlayıma esren ilgeline Tövbeyi sen de bilmedin Şile şile kızları taşımazsa Sin tövbeyi sen de bilmedin Şile şile kızlar taşımazsa Sin tövbeyi sen de bilmedin Şile şile kızlar taşımazsa Sin tövbeyi sen de bilmedin Şile şile kızlar taşımazsa Алга таба экранга карыйк әле. Йөргән идек кичеп, нинди җыр икән бу? Рәмзия ханым белә. Сагыну, Әлфия Залва. Нәкътә шулай. Рим Хәсәнов кие, Гыйльман Идрисов сүзләре. Сагыну. Дөрес җавап, дөрес. Алкышлап китик инде. Oh
Яңа ғасыр телеканалы һәр ойыншыға үзе яраткан җырны башкарып, бөтен татар дөньясына танылу мөмкинлеге бирә. Һәм инде әлеге мөмкинлек безнең икенче ойынчыбыз Ниязыбызга да килеп иреште. Һәм Нияз белән якыннанрак таныштыру өчен сүзне без Фәнзилә ханым Сабировага бирәбез. Фәнзилә ханым, рәхим итегез. Нияз. Нияз ул безгә Казан театр училищесын тәмамлап килде. Шулай ук Мәдәният институтында ул югары белемне дә алды. Нияз ул драма курсыннан килде безгә. Ләкин егет кешегә 70 төрле һөнәр дә әз диләр. Нияз ул курчакларның да серенә төшенде. Туфан Миннуллинның ул Авыл эте Акбай спектаклендә кемне уйный дип уйлыйсыз? Акбайдыр инде. Акбай, конечно. Шул ук Туфан Миннуллинның Кәрлә мәктәп баласында ул дию образын бик оста иттереп эшкә җикте. Шул ук Нәкый Исәнбәтнең Мырау батырында кемне уйный дип уйлыйсыз? Мырау батыр. Әлбәттә инде ул Мырау курчагын бик үк оста иртә. Бүген уйнап килгән шул ук Тыпырдыкта ул кемне уйный дип уйлыйсыз? Тыпырдык. Тыпырдык атлы куян малайын бик яхшы гына иттереп уйный. Йомшак тембрлы аның тавышы. Радиоларда, телевидениеда аның тавышлары яңгырый. Тыңлап карагыз әле. Кызлар колагына гына сер итеп әйтәм, җәмәгать, Ниязыбыз әле эзләнүдә. Өйләнмәгән җегет. Нияз, сиңа иҗади уңышлар телим. Сиңа да Ләйсәнгә теләгән ак юлларны телим. Нияз Садыков, җырлый әле сәхнәсе синекетә, Нияз. Рәхим ит. Üzüdürüp bir qaradın da yandırdın yüreğimini. Üzüdürüp bir qaradın da yandırdın yüreğimini. Həzir bilmimi qayda basıb ni işləp yürgənimini. Həzir bilmimi qayda basıb ni işləp yürgənimini. Sizemime düvəndən düşkənni, burlərgə mingənimni. Sizemime düvəndən düşkənni, burlərgə mingənimni. Kurmime nərsə kurgənimni, bilmime ni bilgənimni. Kurmime nərsə kurgənimni, bilmime ni bilgənimni. Utqabızdın suunda sibərsingimi. Quşnu alıb utqabızdın suunda sibərsingimi. Su sipməsən biləsingimi, köyünüb kibəsimni. Su sipməsən biləsingimi, köyünüb kibəsimni. Şəşib mində qarasam xissimini sizərsingimi. Ut şəşib mində qarasam xissimini sizərsingimi. Mini yanıqan utlarda yansan uzun sınıt üzərsingimi. Mini yanıqan utlarda yansan uzun sınıt üzərsingimi. Mini yanıqan utlarda yansan uzun sınıt üzərsingimi. Uzun sınıt üzərsingimi. Uzun sınıt üzərsingimi. Niyaz Садыков, Әкият Курчак театры. Нияз, коллектив сине ярата, үз итә, алга таба да сиңа иҗади уңышлар теләп калабыз. Һәм бу алкышлар сиңа. Рәхмәт. Без инде уеныбызның 3нче өлешенә күчәбез. Хөрмәтле уенчылар, бу бәйгедә без җырчы уенчыларыбызга аерым-аерым аудио сораулар бирәчәкбез. Әлеге биремнәрдә арабыздан киткән халкыбыз тарафыннан заманында бик яратылган тавыш язмалары яңгырар. Һәр берегезгә аерым-аерым аудио язма. Ләйсән, игътибар белән тыңла, беренче бирем сиңа.
актрисасы Илсер апа, Исламия апа, Махмутова. Исламия апа Махмутова, қыр қазлар артынан, инде Исламия апа біздің арабыздан кетуіне де 5 жыл ғымыр ұзған екен. Легендар қырқазлар артынан. Әлігі жырны Исламия ападан да үтімлірек етіп кім башқара екен? Бірсі де yok. Исламия апа башқарған жыр боларақ, оның таушы көңілге кіріп қалды. Хаминде шыннан да арабызда yok екенлігін әлі хаманда ышанып болмай. Исламия апа біздің әр вақыт көңіллері бізді. Әлігі сөздері біз аңға... Театрының алтын бағанасы Исламия Махмутова. Әлігі сөздер шыннан да дұға болып барсын. Дұға болып барсын. Дұрыс жауап. Бұл жауап кетеген лейсенімізге. Нияз бұршылып қойды, меңа кімні айтырлар екен деп. Нияз, иқтибар, әлігі сұрау сенекі. Нә Қазан артында бардыр бір ауыл, қырлай дилер. Жырлағанда кейшін тауықлары жырлай дилер. Әгер шанда тумасам да мен біраз тұрған едім, жерні азмастырмалап, шешкен едім, ұрған едім. Бұл бәрхәт тауышыны танымай болмайдыр. Нияз, жауап бар ма? Ладым, Ирек Бахманов. Әйе. Бұл жауап кетек Ниязымызға. Әмзия ханым, үшінші берем сізге. Дұрыс, кім? Әлфия апамыз біздің. Әлфия Абзалова. Дұрыс жауап. Бұл жауап кетегенде. Легендар жыр, енді қызғанышқа қаршы ұнтылып баратырған жыр. Хам башқарушысы Әлфия апа Абзалова шыннан да. Алқышлар. Хам енді Әлфия апамыздың Әлфия Абзалова образын ешеткенігіз үшін сізге де зор рахмет әкият Қуршақ театры деп әйтәсібіз келе. Хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналы һәр ойыншыға өзі яратқан жырны башқарып, бүтін татар дүниясына танылу мүмкінлігі бере. Әлігі мүмкінлігінде біздің үшінші ойыншыбызға да келіп берішті. Рәмзия ханым. Рәмзия, ул инде безнең театрыбызның, безнең татар төркеменең визиткасы дип әйтергә була. Ул безнең йөзек кашыбыз. Соң бит инде җәмәгать 45 ел гомерен театр сәнгатенә багышлаган. Теге әйтәләр бит әле, элек-электән килеп ат чаналарында, трактор арбаларында йөргән артистлар дип. Менә ул сезнең каршыгызда тора. Барысында булдыра торган ут хатын ул. Аның тудырган образлары, бүтән спектакльләрдәге баш образлар аныкы. Әлфия спектаклендә дә иң авыр, иң четерекле моментларны безнең Рәмзиябез башкара. Әйе, больница өлешендә, анда бик ювелир дәрәҗәсендә эшләргә кирәк Курчак белән. Рәмзиягә Курчакларыбыз буйсына. Шуны да әйтеп китим әле, менә буйсына дигәннән, Курчакларның да буйсынырга теләмәгәннәре була. Менә мин үзем шәхсән Курчакның җитмәгән җире булса, үзем Курчакка буйсынырга тырышам. Яраклашырга тырышам. Рәмзия бер кайчанда ул Курчакны барыбер үзенә киридән эшләтә, киридән төзәтә, булай итә, тегеләй итә. Цехка менә төшә йөри, тик Курчагын үзенә буйсындыра. Бу да аның менә характерының бер бик яхшы сыйфаты дип әйтәсем килә, әйе. Образларына килгәндә, Таңга чулпан айга Зөһрә спектакле Зөлфәтнеке, ул анда инде Зөһрә образын иҗат итте. Җырлы образ, бик авыр образ. Айга менеп китә торган кыз Зөһрә ул. Ул образны иҗат итте. Тагын менә Динә, син әйтеп киттең, Кәрлә мәктәп баласы спектаклендә ул элеккеге язмада Кәрләне кем уйный дип беләсез? Әлбәттә инде ул безнең Рәмзиябез уйный. Мин сезнең фанат. Әйе, рәхмәт инде. Фотога төшерсен соңра. Шулай ук тагын нинди гасырдан да озын бу көн спектаклен чыгардык. Без әле яшьләр идек ул заманда. Рәмзия инде ул спектакльдә ана образын
искиткеч итеп, без аны авызыбызны ачып, без училищедан килгән яшьләр бит инде, авызыбызны ачып карап торадырык. Аның курчагы ничек җыри, ничек күзен җыман, ничек кирәк җирендә авызын ачып кына күзен шулай сирпеп ала. Безнең өчен инде ул шедевр иде, аның бу образы. Менә шушы образлары белән генә дә ул театрыбызның тарихына кирип кала торган артистка. Рәмзия, әйдәле, махы бирмә, сиңа да ак юллар. Рәмзия ханым, рәхим итегез, җырның әле сәхнәсе сезнеке. Рәмзия Файзуллина. Татарстанның халық артисты Рәмзия ханым Файзуллина. Җәде уңышлар сезгә, бик зур рәхмәт сезгә. Безнең яшьлегебез өчен дә рәхмәт әйтәсебез килә. Алкышлап алыйк инде тагын бер. Сизелмидә тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Әкиятдә кунакта дигән әйтемне ишеткәнегез бардыр. Бүген әкият үзе безгә кунакка килде һәм без шуның белән бәхетле. Әкият Курчак театры безнең тапшырудан 90 балл җыеп, үзенең Әкият Курчак театры бинасына кайтып китә. Әлбәттә инде 90 еллык тарихы булган Әкият Курчак театрына 90 балл бездән сезгә бүләк. Һәм шушы матур мизгелдә инде без сезнең белән исәнлек саулык теләп саубуллашабыз һәм сәхнәне кунакларыбызга тапшырабыз. Саулыгыз! Nihalitim garmonşыбыз гашык булды күземә. Гармон уйнардан ötüp карап тора күземә. Дөньясын онытып йөри, уйлап гел минем хакта. Кичә гармонын оныткан, концертка килгән чакта. Әйтәм инде иркәм димен, гел мине уйлап йөрмә. Гел мине уйлап йөрү син, концертны